MTV. Bir атна узып та китте. Димәксез юлаган тавышларны барлап, яшьлек тавышы хит парадының алдынгыларын билгеләр вакыт. Сәлам дуслар, эфирда мин Диана Таҗетдинова. Озакка сузмый башлыйк. Ни кызганыч, тапшыру башында біз иң аз тавышлар җыйган резидент белән сау булашабыз. Әлеге җырны соңгы тапкыр тыңлабызык. Olma bürülü, olma şaşak ettirili. Başkalarga küzde samim, sizini kürgenden birili. Olma kaşları, sayri sandu kaşları. Sayri sağındıra başladı. Olma kaşları, sayri sandu kaşları. Sayri sağındıra başladı. Хәзер традиция буенча яшьлек тавышы хит парадының премьерасын карабызык. Җырны яки башкаручыны ошатсагыз, 1320 номерына тавыш сүзе белән SMS-лар юллагыз. Диана Гизатуллинаның кечкенә вакытта бер дә карга боткасына барганы булмаган икән. Белмим, бәлки барган мондарда, ләкин хәтерләмим, диде башкаручы. Ә быелгы ялларын исә ул традицион рәвештә туганнары белән уздырган.
Minен kaçıp yürüsen de sin bulmay kaçıp üzünden Sözler bilen eyte olmasan da Yaratığın kürem gözünden belki kim bilir Aşık yürekli tıyı bulmay tızakka Senin жылы қарашыңны тыям Bulsan da sen minен yıraqta Hislerine cevap minен Barır sina jırlarım Yüreğimden şıkkam kuylarime Salıngandır bütün muңнарым Tыңlай yüreğini Neler söyle, neler kişirir belki kim bilir Yaşırmasın zinhar hislerini Baxıtındır belki kim bilir Baxıtındır belki kim bilir Бүгінгі темабыз әлләне ерақта түгел. Күптән түгел генә узган май бәйрәмнәре хакында сөйләшербез. Яллар ничек үткән, башкаручылар ни эшләгән? Буларның барысын да белербез. Әлеге резидентыбызны тыңлыйбыз. Günlerinin birisinde adaşıp yürgende Min seni uçrattım kıyaştay köklerde Sizdirmeyim bilsene yüreğim yansa da Min özüm yalgıştım bu turmuş yolunda Bir güne yılmayıp gözüme qaradın Məngige süykülüm kaldırdın gazabın Bir güne yılmayıp gözüme qaradın Məngige süykülüm kaldırdın Bir güne yılmayıp gözüme qaradın Məngige süykülüm
шатлыкка мин кабат уяндым. Яз керде күңелгә, ишетсен бар дөнья. Гаҗәеп булса да, бәхетем язмышым тик минем кулымда. Бер генә елмаеп, күземә карадың, мәңгегә сөйкелем, калдырдың газабын. Бер генә елмаеп, күземә карадың, мәңгегә сөйкелем, калдырдың газабын. Бер генә елмаеп, күземә карадың, мәңгегә сөйкелем, калдырдың газабын. Бер генә елмаеп, күземә карадың, мәңгегә сөйкелем, калдырдың. Мәңгегә сөйкелем, калдырдың газабын. Айгөл Миндиярова өчен 1 май шулай ук эш көне булган. Эш дип та атыйсым килми инде, концертлар иде, гастрольләрдә йөрдек дип искә алды Айгөл. Әлеге башкаручыбыз өчен тавышлар юлыйсыгыз килсә, 141 кодын истә калдырыгыз. Әлдә сине бар дәвәтием, синең белән күңелле җылыйсым килгән чакта да, күтәрәсең күңелне. Дәвәтием, дәвәти, сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә, мин дә, икебез дә охшаган без бигрәк. Дәвәтием, дәвәти,
Азалия Валиева барлык шаблоннарны бозып 1 май көнне эшләгән. Тәүлек әйләнәсендә эшләгән кафеда күз колак кирәк. 10 майдан соң гастрольләргә да китәм. Шуңа ялларны кичектереп тордым ди башкаручы. Ярарсың, Азалия, иң мөһиме соңыннан ял итәргә онытма. Şovlar bulmay bit әллеген Синің білән рәхәт дейіп әйтулері Бош булмаған демәк менің күтулерім Бәхетле бұл бүгін, бәхетле бұл бүгін Нұрлары балқып тұрған сендер сабыр гүлім Менім сабыр гүлім Бәхетле бұл бүгін Тойып шатлықларының әрбір мезгілі Паралары болалы рул сирәк Сенің солышыңны тыя минем йөрәк Өндәшмей тұрсаң да бит мен аңылаймын Тик янымдан ғына кетмә жаныкайын Бәхетле бұл бүгін, бәхетле бұл бүгін Нұрлары балқып тұрған сендер сабыр гүлім Менім сабыр гүлім Бәхетле бұл бүгін Шатлықларының әрбір мезгілім Ұшырашқанбыз екен демек бұшқа түгел Бұндай ұшырашулар болмай бит әллегел Сені білән рәхәт дейіп әйтулері Бош булмаған демек менің күтулерім Бәхетле бұл бүгін, бәхетле бұл бүгін Нұрлары балқып тұрған сендер сабыр гүлім Менім сабыр гүлім Бәхетле бұл бүгін Тойып шатлықларының әрбір мезгілі Бәхетле бұл бүгін, бәхетле бұл бүгін Нұрлары балқып тұрған сендер сабыр гүлім Менім сабыр гүлім Бәхетле бұл бүгін Тойып шатлықларының әрбір мезгілі Тойып шатлықларының әрбір мезгілі Азалия 1 май ялларын туган ягы азнакайда уздырган. Әтием, туганнарым белән рәхәтләнеп ял иттек дип сөйләде ул. Азалиның балаларының тренировкалары аркасында августтан бирле туган якларына кайтканы булмаган икән. Бик сагынган идек дип истәде башкаручы. Гомерләрне ашыктырма икән, ул үзе дә тора үтәргә. Тугры юлдаш сайлый белү кирәк, тормыш юлын бергә үтәргә. Тормыш юлын бергә үтәргә. Тормыш юлын бергә үтәр өчен, сайла ярның менә дигәнен. Яшә аннан гомер буйларына, күзләреңнән алмый күзләрең. Тормыш юлын
өчен сайла ярның менә дигәнен яшә аннан гомер буйларына күзләреңнән алмый күзләрен гомерләрне ашыктырма икән кадерен бел һәрбер мизгелнең ике йөрәк бергә тибү кирәк утлары сүнмәскә күңелнең утлары сүнмәскә күңелнең утлары сүнмәскә күңелнең тормыш кадере ныграк сизелә синең өчен минем кадерледер минем өчен бары син генә утлары сүнмәскә күңелнең тормыш кадере ныграк сизелә синең өчен минем кадерледер минем өчен бары син генә Гомерләрне ашыктырма икән үкенмәслек булсын сыңарып язган ярым назлы ярым булсын бәхет барсын безгә юл ярып бәхет барсын безгә юл ярып бәхет барыр безгә юллар ярып икәү бер җан бер тән булганда Biz bit qonaq bulib qina Тик bir яшәү өчен дөньяда Бәхет барыр безгә юллар ярып Икәү бер җан бер тән булганда Килгән без бит qonaq булып qina Тик bir яшәү өчен дөньяда Килгән без бит qonaq булып qina bir яшәү өчен дөньяда Гөлнара Габделхаева гадәттә яз һәм хезмәт бәйрәмен әти-әнисе туганнары янында уздыра. Өй юдык, бакча, ишек алларын җыештырып, кичен рәхәтләнеп, ял иттек дип сөйләде Гөлнара. Яшь уңган җырчы өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Карыйбыз.
Чираттагы резидентыбыз Илина 1 май бәйрәмен ничек кирәк шулай уздырган. Башта бакчага барып эшләгән, аннан соң туганнары белән рәхәтләнеп пикник оештырган, шашлык пешергән. Бик күңеле булды дип искә алды Илина. Башкаручыбыз ишек тавышлар юласагыз, аңа тагы да күңелерәк булыр, дуслар. Илинаны тыңлыйк. Бу атнада яшьлек тавышы хит парадының 3-нче урынына әлеге резидентыбыз лайык. Котлыйбыз! Kabat sine min gürgen idi Sina goşik bulup beni yürgen idi Biz kavuşmadık Gafuy irken Birge bularga yazmagan iken Yaşlık orta kaldı, soğumadı güne Aşık azaplarda bulamadı tügen Biz kavuşmadık, gafuy birgen Birge bularga yazmagan iken Sensiz yaşav hazır Ağır bir yürekte Birge bulmasak da Seni gele yürekte Biz kavuşmadık Gafuy itirken Birge bularga yazmagan iken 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 Дуслар, яшьлек тавышы хит парады резидентлары язмышы сезнең кулда. Алар өчен тавышлар юлларга яки безнең сайт аша тавыш калдырырга онытмагыз. Иң-иңнәрне бергә биргәлик. Хит парадының 2-нче урыны хуҗасын белер вакыт җитте. Карыйбыз.
yaşığa umar zaya halka umar zaya suza sabahı umar zaya biktis üsep şığa bigazgına yeşi durayı umar zaya biktis başınızga iye umar zaya sulayı umar zaya biktis başınızga iye umar zaya sulayı umar zaya yok min yaşarıydım yasavşı zor şeşekler bile durayım yok min ölmesine umar zaya kebek mamaya yok min ölmesine umar zaya kebek umar zaya kebek mamaya yok min ölmesine umar zaya kebek umar zaya kebek mamaya umar zaya umar zaya umar zaya Келесі резидентыбыз Фаиз Мендубаев 1 май бәйрәмнәрен шашлыксыз күз алдына да китерә алмый икән. Егет фикеренчә, берничә елдан әлеге бәйрәм нәкъ шашлык көне дип аталырга мөмкин дә. Анысын төгәл әйтә алмыйм, вакыт күрсәтер. Ә без әлегә Фаизны тыңлыйк. Алтын медаль иясе хит бардыбызның абсолют лидерын каршы алыгыз. Төсле кара күзләр әсир итте йөрәкне сөюләрнең газабына күңелләрем түзәлме аşkların arasında Kaba dadaşan Seni күрсәм төшләремдә сөюләрдән саташан Nefretin yazarına çalamam
Taşların arasında Kaba kaba sadaşan Seni görsem düşlerimde Seyilerden sataşan Merhametin yazağına çalamamın simsiz Gözlerine karasam bir gerek zor dingeç Merhametin yazağına çalamamın simsiz Gözlerine karasam bir gerek zor Тәмле бер күп булмаган кебек тапшырубызның да вакыты шикле. Сезнең белән мин Диана Таҗетдинова идем. Киләсе очрашуларга кадәр дип сау булашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.